Илсур Нафиков видео язмасы. Стамбул шәһәрендә яшәүче татар мөхите апрель айының соңгы көннәрен зарыгып көтә. Бу көннәрдә бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көненә багышланган чаралар уза. Гадәттәгечә Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан сәүдә йорт ярдәме белән оештырылган чара бүген төрки халыкларының мәдәни үзәгендә олыларны, яшьләрне һәм кечкенә сабыйларны да туплады. Чараның программасы кызыклы, шул ук вакытта эчтәлекле дә иде. Bizge türlü Фәнни тарафтан Габдулла Тукай яшәешен һәм аның иҗадын хөрмәтле милләттәшебез Галимә Ләйсән Шаһин бәяләп, аның актуальлегенә аерым тукталып калды. Тукай һәр вакыт актуаль. Чөнки ул халыкчан. Менә аның шигырьләре халыкның нинди уй, хиссе, аның нинди кайгысымы, дәрдеме, нәрсә, нинди шатлыгымы бар. Менә гел аннан ургылып чыккан аның шигырьләре. Ул гел халкы турында уйлаган. Һәм аның шигырьләрендә телгә китергән моментлар, аның ниндидер тәнкыйть иткән, ниндидер әйберләре, ул бит һәр вакыт халыкның тормышында, кешеләрнең тормышында бар. Нәкъ менә шуларны тәнкыйтьләгән, ул гел алга өндәгән, гел яктылыкка өндәгән. Мин үзем шулай күрәм. Ничек менә татар телен, татарлыкны саклап калырга? Менә ул шәхси фикерегез. Шәхси фикерем, һәрбер кеше үзен бу мәсьәләдә җаваплы итеп тоярга тиеш. Идел Урал татар оешмасы рәисе Гөлтән ханым Ураллы Тукайның татар иҗтимагый эшчәнлегендә һәм гомумән татар теле үсешендәге ролен билгеләде. Габдулла Тукай, o bizning zor şair. Tatar halkının tarih boyunca turmuşunda nerse buldu. Varsını da eğitip koydu bizge. Şu vakitte yazılgan şiirler, romanlar, eserler yaşayıp geldi. Hazır yaşay. Allah bilse gelecekte de yaşayacak. Biz buna ışanarız. Biz özümüzü şu şiirlerde kürebiz. Nindi tarih saklanıp gelgen bizde. Bay tarih, bay kültür, medeniyet. Onu alıp, özünde saklap, yakışıgına. Onu niçik eğitirge, onu aşarga kirek. Bütün partiküllerge aşağıp, onu üzümüzüne alıp, ondan son gelecek boğunlarga ana öğretirge gerek. İşte şunu yasasınlar. Telini unutmasınlar. Üylengende balalarına kilesi boğunlarga balalarına öğretsinler. Bizni dilimiz, dinimiz saklayacak. Kültürümüz, medeniyetimiz saklayacak. Biz yukka çıkarga layık halk tügül. Nice yıllardır kildik. Hazırda bunda biz Allah bilse alda da bulacakız. Onun için tırışırga yaşlarga. Стамбул шәһәрендә яшәүче татар яшьләре өчен дә бу чара кызыклы һәм мөһим. Тукай татар яшьлек хәрәкәтенең үзенчәлекле символы, билгесе. Кыска гомер яшәсә дә зур мирас калдырып китте тел остасы шагыйрь, тәнкыйтьче Габдулла Тукай. Яшь буын да аның әһәмиятен белә һәм шуңа күрә татарларның иҗтимагый тормышында да актив катнашырга тырыша. Менә Габдулла Тукайның иң яраткан берәр инде шигырен бармы син? Әлбәттә, и туган телен яраткан шигырем нинди булсын инде безнең? И туган телебез, и туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син, туган тел аркылы. Гадәттәгечә чарага килгән кунакларны рәсми өлештән соң шәйләр һәм милли ризыклар көтеп калды. Шулай торып күрүгечә татар халкы үзенең мирасын, үзенең тарихын, телен, әдәбиятын онытмаска тырыша. Һәм инде аны саклап алдагы буыннарга да җиткерергә. Менә шулай итеп без сезнең белән Стамбул шәһәрендәге Габдулла Тукайга багышланган чараны да күзәтеп алдык. Махсус